Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшырууның төп темалары хакында. 6 елга төрмәгә табиб үтерүдә гаепләнүче Мисбах Сахабетдиновка карата хөкем карары чыгарылды. Шәһәрдә ташламалы препаратларга рецептларны яңа система буенча язып бирә башладылар. Моның уңай яклары бармы, Гүзәл Шихапова ачыклады. Мин Тукайны яратам, чөнки аның бик матур шигырьләре. Күпкә шарлар оча сәхнәдән аның әсәрләре төшми. Тукай аныклары бөек шагыйрьне искә ала. Бүген шәһәр балалар бакчалары арасында узучы Татар малае Татар кызы бәйгесе финалы узды. Аны Илсия Валиуллина да күзәтте. Табиб үтерүдә гаепләнүче Мисбах Сахабетдиновка карата хөкем карары чыгарылды. Яңа Мусабай авылында яшәүче пенсионер 11 декабрь көнне үзе ясаган коралдан травматолог Андрей Железновка атты. Табиб вафат булды, Мисбах Сахабетдиновны берничә мадда буенча хөкемгә тарттылар. Аны кеше үтерүдә, һөҗүм итүдә, законсыз корал әзерләүдә, коралны саклауда гаепләделәр. Бүген Мисбах Сахабетдиновка соңгы сүз бирелде. Гаепләнүче үзенең сүзен әтисе турындагы истәлекләрдән башлады. Элекеге авыл имамы әтисе яшенә кадәр тора алмам инде дип борчыла. Вафат булган табиб Андрей Железновның гаиләсеннән гафу үтенде. Кылган гамәлләре өчен үкенүен белдерде. Судтан 86 яшьтә булуын, сәламәтлеге какшавын исәпкә алуларын сорады. Миңа да файдасы юк, төрмәдә утырып, хөкүмәткә дә файдасы юк, судка да файдасы юк. Нет никакой пользы от того, что Мені гафу итегез, я мені буду сидеть. булдырсагыз, Если вы сможете, простите меня, барсагыз, мен риза булыр идем. я был бы вам благодарен и согласен с этим. Төрмәдә утырырга рәт калмады. Потому что сидеть в тюрьме у меня уже Менің состояние сүзім здоровья бітті, башка сүзім жоқ. не позволяет. У меня все. Дәүләт гаепләүчесе аңлы рәвештә кеше үтергән өчен 7 елга ирегеннән мәхрүм итүне сорады. Хөкем карары чыгарганда суд башка шартларында исәпкә алды. Мисбах Сахабетдинов хукук сакчыларыннан качмаган, коралны карышып тормыйча тапшырган, тикшерүгә ярдәм иткән. Суд приговорил Сахабутдинова Мисбаха Сахабутдиновича признать виновным в совершении преступления, предусмотрено частью 1 статьи 105 УК Российской Федерации, и назначить наказание в виде лишения свободы на срок 6 лет, 3 месяца. Мисбах Сахабетдинов үз срогын катгый режимлы колонияда үткәрәчәк. Шуның өстенә ул вафат булган табиб гаиләсенә мораль зыян өчен дә 300 мең сум акча түләргә тиеш булачак. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хабибуллина, Алексей Иванов. Яңалыклар. Ташламалы препаратларга рецептларны яңача бирә башладылар. Әлегә бу пилот проект 3-нче һәм 7-нче шифаханәләрдә генә эшли. Бу учреждениеларда препаратлар алучылар саны күбрәк. Шул сәбәпле тәҗрибә рәвешендә иң элек биредә чиратларны киметергә булганнар. Нәтиҗәсе бармы? Хәбәрчебез ачыклады. Нина Еремина бүген беренче тапкыр инфаркттан соң инвалидлык алып рецепт артыннан килгән. Бернинди проблемага да юлыкмадым ди. Әле ярый пенсия фондында акчалата түләү урынына социаль пакет алганмын дип сөенә. Одна пачечка у меня выходит только 2000. Бер кап дару минем 2300 сум тора. Барысы бергә 3000-нән артык. Мин бу кабинетка киләм, кеше алай күп түгел, тиз генә рецепт язып бирәләр. 3-нче шифаханәдә дистәгә якын кеше рецепт алырга чиратта тора. Учреждениедә фельдшер кабинеты барлыкка килгән. Ул рецепт язып бирә. Бирдә терапевтик пациентларны, ягъни инфаркттан соң шикәр авыру, гипертония белән җафа чигүчеләрне кабул итәләр. Элек исә язу алыр өчен терапевтка башка имеш белән килүчеләр янында гомуми чиратта торырга туры килгән. Они приходили к доктору. Элек алар табиб янына килә иделәр. Ул даруханәдә препарат бармы, юкмы рецепт язып бирә иде. Ә хәзер без үзәкләшкән система буенча эшлибез. Без даруханәләр белән элемтәдә кайсы даруның кайчан килгәнен белеп торабыз. Пациентларга да даруханәгә кайчан барсаң җайлырак икәнен әйтәбез. Сәрмәдия Миңнуллинаның очрагы кыенрак. Аңа кан авыруыннан ай сайын 140 мең сум торучы система кирәк. Минем даруым 100-дән артык берсе. Хәзер мин 14-нче елда алдым. Каждый год бардым. Ай сайын инде. Ай сайын. 15-нче елда ай сайын бардым. Ә менә 16-нчы елда уже юк. Миңа ничәнче ай уже. Ноябрьдән бирле юк. Ноябрь, декабрь, январь, менә февраль уже сколько юк.
Инвалидлык буенча Сәрмәдия Миңнуллинага ярты ел сайын Казанга белгечләргә күренергә кирәк. Ул берничә ай элек башкалада тикшерелергә тиеш булган. Белгечләргә иртәгә барам ди. Аның кебекләр федераль бюджеттан алынган субсидиялар хисабына препаратлар ала. 7 зур чыгымлы препаратлар программасы буенча сирәк очрый торган авыруларга кыйммәтле препаратлар кирәк булса да, дефицит юк ди белгечләр. Эти лекарственные препараты достигают по стоимости некоторых 80-100 тысяч рублей. Кой чакта дарулар 80-100 мең сум тора. Мондай акча күп кешедә юк. Әгәр дә акча урынына ташламалы дарулар алуны сайлыйлар икән, алар бушлай препаратлар ала. Бу авыру көчәерергә мөмкин булган очракта аеруча мөһим. Яңа система буенча көчле авыруларга рецептларны һаман да терапевт билгели. Пилот проект чиратларның кимүен, терапевтларның эше җиңеләюен күрсәтә. Әмма бу чиратлар бөтенләй юкка чыгачак дигән сүз түгел. Бүген шәһәрнең күп кенә шифаханәсендә хезмәткәрләр җитми. Яшь белгечләр күбрәк шәхси клиникаларга китә. Шул сәбәпле чиратларны бөтенләй бетереп булмый ди табиблар. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Караңгы урыннар ниһаять яктырачак. Быел шәһәр урамнарына барысы 28 миллион сумлык яктырткычлар куелып планга кертелгән. Ул 3000 лампа һәм 1000 яктырткыч баганасы дигән сүз. Нариманов урамыннан Шулман проспекты кадәр, Королев урамыннан Нариманов урамына һәм туберкулез диспансерыннан Суварга кадәр яктырткыч куялачак. Узган ел шәһәрнең иске өлешенә 1000 яктырткыч куелган. Сидоровка бистәсенең йорт ишегаларында мисал өчен 2000 ләп лампаны алыштырганнар. Шәһәр паркларын яңартканда да яңа яктырткыч баганалары кую күздә тотыла. Бу Тукай яр буе һәм җиңү паркларына кагыла. Иске яктырткычларны энергия саклаучы лампаларга алыштырачаклар. Лампалар 100 ваттлы, әмма элекләренә караганда күпкә яктырак ди белгечләр. Шәһәрдә караңгы урыннар әле кала бирә. На сегодняшний день у нас еще остается... Безнең бүгенге көндә иң караңгы урын җиңүнең 40 еллыгы урамы. Без анда хәзерге вакытта эшләр алып барабыз. Ярты ай эчендә без анда эшләрне төгәлләрбез дип уйлыйм. Урамны яктыртырбыз дип уйлыйм. Бу безнең шәһәрдә иң узын һәм караңгы урамнарның берсе. Постараемся там... Ягулыкны дөрес сайлаган очракта акчаны янга калдырып була. Республикада транспорт чараларын метан ягулыгына күчерү буенча республика программасы гамәлгә ашырыла. Машинаны әлегә төр ягулыкка күчергән очракта дәүләт чыгымнарының 30%-ын каплый. Шәһәрдә көн сайын 10-15 кеше автомобилен метанга күчерә. 50 мең чакрым ара үткән очракта ел сайын 100 мең сум акчаны янга калдырырга мөмкин. Моннан тыш экологиягә дә зыян килми. Шунысы бар, метан белән тәэмин итүче ягулык станциясе шәһәрдә әлегә берәү генә. Мин Тукайны яратам, чөнки аның бик матур шигырьләре. Күпкә шарлар оча сәхнәдән аның әсәрләре төшми. Тукай аныклары бөек шагыйрьне искә ала. Бүген шәһәр балалар бакчалары арасында узучы Татар малае Татар кызы бәйгесе финалы узды. Аны Илсия Валиуллина да күзәтте. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Проведите отдых в санатории Шифалы-Су и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Международный институт экономики и права приглашает абитуриентов в направление экономика, менеджмент, юриспруденция. Телефон в Челнах 919-173. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Төзүчеләр стадионын реконструкцияга яптылар. Вәгъдә ителгән төзекләндерү эшләрен ул 3 ел буена көтте. Быел Бөек җиңү бәйрәмендә яр буе паркы мәйданында оештырылачак. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Гадәттә бу вакыт төзүчеләр стадионында җиңү бәйрәменә әзерлек эшләре гөрли торган чак. Быел башкача стадион төзекләндерелә. Әлегә мәйданның өске резин катламын алганнар. Бу эшләрнең беренче этабы гына. Төзекләндерүгә республика бюджетыннан 112 миллион сум акча бүлеп бирелде. Эшләрнең кайчан төгәлләнәчәге әлегә билгеле түгел. Әмма стадион үзәге инде көзгә өр-яңа булачак. Это касается основного. Бу төп футбол мәйданына һәм йөгерү өчен каралган юлларга кагыла. Биредә яктырту, су сибү системалары урнаштырылачак.
Стадион трибуналарын түзүклөндүрүү эшләренең икенче этабы. Аларга үзәк майдан әзер булгач кына кирешәчәкләр. Барысы да финансларга барып тоташа. Моның өчен республика бюджетыннан акча биреләчәкме, әлегә билгесез. Стадион 70 ел буена түзүкләндерелмәгән. Трибуналар бик начар хәлдә. Быел җиңү бәйрәмен шәһәрдәшләр яр буе паркы мәйданында каршы алачак. Бәйрәм программасы башка еллардан үзгә була. Майдан парка Прибрежный в этот раз. Барлык төп чаралар яр буе паркы мәйданында үтәчәк. Театральләштерелгән тамаша кичке сәгать 6-да башлана. Лазер шоу һәм салют булачак. Солдат бүткасы урыннары да үзгәрә. Кыр кухнясы җиңү паркында, Азатлык мәйданында, Гыз бистәсенең ял паркларында оештырылачак. Агыл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Бүгін чалыға 50 000 Георгиев лентасы қайтты. Аның ұзынлығы 14 километр. Шәһәрдәшләргә бүйік җиңү билгесен 23 апрельдә тарата башлаячаклар. Акция нәкъ шул көнне старт ала. Яшьләр оешмалары һәм студентлар тосмаларны бульвар паркларда, сәүдә үзәкләре, тукталышларда таратачак. Тосманың кара һәм кызгылт сары төсләре дары төтене һәм ялкынны аңлата. Солдатларның барысы да изге Георгий орденына лаек булмаган. Әмма тосма һәркемнең диярлек күкрәген бизәп торган. Тосмалар тарату акциясы 9 майга кадәр дәвам итәчәк. Любой уважающийся человек. Үзен хөрмәт итүче һәркем Георгиев тасмасын күкрәгенә киемгә беркетергә тиеш. Кем ничек тәрбияләнгән инде? Моңа нәкъ менә яшьләр хөрмәт белән җитди карарга тиеш. Молодежь. Суанасы белән Шүрәле чалу урамнарына чыкты. Габдулла Тукайның 130 еллыгына багышланган чаралар дәвам итә. Чираттагысы Муса Җәлил исемендәге үзәк китапхана каршындагы мәйданда үтте. Милләтче бик куркак бит ул. Судан курка. Сәхнәдән Тукай әкиятләре һәм шигырьләреннән өзекләр яңгырый. Укучылар өчен бәйрәмне Татарстан Республикасында иң ире элемтә операторларның берсе Таттелеком оештырды. В городе Набережные Челны мы решили, что тамашачылар итеп мәктәп укучыларын чакырырга булдык. Чөнки өлкәннәрнең төп максаты үсеп килүче яшь буынны Татарстанга хас үзенчәлекле мәдәни рухта тәрбияләү. Студентлар да, укучылар да үз тарихын һәм үз тамырларын белергә тиеш. Бәйрәмнең иң мавыктыргыч мизгеле мәктәп укучылары катнашында флешмоб. Югарыдан Тукай 130 язуын укырга мөмкин иде. Мин Тукайны кабат ачам. Шәһәр бәйгесенең җиңүчеләре иганәчеләрдән истәлекле бүләкләр алды. Укытучыларга элемтә операторына кушылу өчен сертификатлар һәм рәхмәт хатлары тапшырдылар. Яратам, чөнки ул матур әкиятләр яза һәм без бу әкиятне Кәҗә белән Сарык спектакльдә участвовать иткәндек. Мин Тукайны яратам, чөнки аның бик матур шигырьләре. Шуңа минем аңа шундый вот искренне яратам мин аның шигырьләрен. Авылыбызның ямен суын тәмен беләм. Шуңар күрә сөям җаным. Илшия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Мәктәп укучыларыннан бакчада тәрбияләнүчеләр дә калышмый. Бүген 105-нче санлы Дюймовочка балалар бакчасында нәфис сүз бәйгесе узды. Нәниләр шигырьләр сөйләделәр, Тукай әсәрләреннән өзекләр күрсәттеләр. Бакчага килгән кунакларны бусагадан ук Тукай әсәрләре геройлары каршы алды. Конкурс 18 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе арасында оештырылды. Җиңүчеләр бәйгенең шәһәр күләм этабында көч сынашачак. Уйга баткан, утырмакта шагыйрь язып, язадыр бар дөньяны язып. Каләм белән кашак шешен үктәргалый, шигыргандай төрле уйлар баштан казып. Дөньяга ул салдым. Мин татар гаиләсендә әти әни өйрәтте татарча сөйләшергә. Кичкенәдән әнием бишек җырын җырлады. Әкиятне, шигырьне диккать белән аңладым. Бүген шәһәр балалар иҗат сараенда балалар бакчасының иң яхшы татар кызы һәм татар малайын сайладылар. Финалда 5 кыз һәм 5 малай катнашты. Бәйге 8-нче елын оештырыла. Һәр елны ул аерым тематиканы үз эченә ала. Быелгысы Габдулла Тукайга 130 ел тулыга багышланды.
Қарасам, бір қорқыныш қаттың отырған басмадан. Сәхнәдә Габдулла Тукайның «Су анасы» яңгырый. Поэма озын булса да, Сылуга бу киртә була алмаган. Татар телен камил белә. Мин үзем татарча иде сөйләшәм. Миңа бик күп «Су анасы» бик ошый. Ул матур, шибәр, шүрәле белән. Балалар бакчалары арасында узучы татар малайы татар кызы бәйгесе 8-нче елын оештырыла. Һәр елны ул аерым тематиканы үз ишенә ала. Быелгысы Габдулла Тукайга 130 ел тулуга багышланды. Габдулла Тукай безнең милләтебезнең йөзе кашы. Ул балаларның яраткан язучысы. Әнием мине бәләкәй вакытта Габдулла Тукайның Бишек җырларын килеп яклатты. Сабан туяр мин кәсенә алып кайтым күнитек. Гади итек түгел, ләкин казанский күнитек. Фултыкларны киюгә белмим генә була. Аякларым хабарсына биргә генә тора. Бу инде безнең балаларыбызга туган телебезне, дәүләт теле буларак җиткерүебезне һәм аны сыйфатлы итеп өйрәтү белгечләрнең төп максаты булып тора. Ниһаять көтеп алынган мизгелләр. Җиңүчеләр булып 1-нче балалар бакчасыннан Самат Усманов татар малае, 94-нче балалар бакчасыннан Сылу Камалова татар кызы исеменә лаек булдылар. Барлык катнашучыларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Илсия Валиуллина, Дмитрий Речеев, яңалыклар. Шоллыда белем алучы чит ил студентларын нәрсә борчый? Бу сорауга бүген Нур яшьләр үзәгендә узган форумда җавап эзләделәр. Мондый чара шәһәрдә 1-нче тапкыр уза. Шоллыга чит илдән килеп укучылар саны елдан-ел арта. Бүгенгә шәһәрдә 400 чит ил гражданы белем ала. Яшьләр күбрәк Үзбәкстаннан, Төркмәнстаннан, Нигерия, Белоруссия, Украинадан килә. У иностранных студентов проблема с тем, что они не знают города. Чит ил студентлары шәһәрне начар белә, кемдер телне дә белми. Стипендия проблемасы да күтәрелә. Күбесе мондый финанс ярдәме алмый, укудан соң эш урыны белән тәэмин ителәсе килә. По результатам круглого стола Түгәрәк өстәл нәтиҗәләре буенча проблемалардан чыгу юлларын күрсәтеп резолюция төзибез. Күпләрне борчыган сорауларны язып алдык. Аларны тиешле инстанцияләргә җиткерәчәкбез. Югары сыйныф укучылары өчен җаваплы чор башланырга тора. Имтиханнарны тапшырырга, кайсы һөнәрне сайларга дигән сорауга җавап эзләргә кирәк. Һөнәрләр дөньясы 2016 дип исемләнгән бәйге катнашучылары эшче профессияларга өстенлек бирә. Әлеге бәйгенең финалы балалар һәм яшьләр иҗат сараенда үтте. Анда 27-нче, 18-нче һәм 56-нче мәктәп укучылары катнашты. Алар үзләрен станокчы, механик, төзүче рольләрдә сынап карады. 9 ел рәттән уздырылучы бу бәйге нәкъ эшче профессияларга йөз тота. Чөнки хезмәт базарында нәкъ әлеге һөнәрләргә кытлык күзәтелә дип белгечләр. Предприятиеларыбыз шушы профессия сайлауда зур өлеш кертә башладылар. Чөнки эшче профессиялары кирәк. Эшче профессиясе, инженер профессияларын күбрәк сайлый башладылар. Һөнәрләр дөньясында бәйгесендә 1-нче урынны 18-нче, ә 2-нче урынны 27-нче мәктәп коллективы алды. Аларга 100 һәм 75 мең күләмендә акчалата премиялар тапшырылды. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз. Иртәгә шушы вакытта очрашырбыз. Сау булыгыз.